юбилей белән сезне туган көнегез белән. Бик олы зур юбилей, 90 яшегез белән котлыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт хезмәтегез өчен. Сез безнең Зәй районыннан килгәнсез, кияүгә чыккансыз, балалар тапкансыз, мәктәптә эшләгәнсез күп еллар. Безне хөрмәт итәбез, бик зур рәхмәт сезгә, исән-сау булыгыз, ширләмәгез, матур итеп яшәргә, Алла бирсә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт, зурлады шулай. Укытучы профессиясе ул бик кирәкле профессия, кадер профессия. Балаларны тәрбиялисез. Балаларны яратасыз. Шуңа күрә интернатта эшләгәнсез, рәхмәт. Рәхәтләнеп, шатланып яшәргә, Алла бирсә. Аллага шөкер әйтәм. Аңа инде су сибәргә, нашой карчыкка сибәре бергә. Куйыгыз нашой карчык. Килегез сез дә басыгыз. Сезне кая бирсә. Хәзер кашап чыга. Ашык, аппак. Үзем дә аппак мен. Ятыртау. Икмәк белән, алтын белән без бай бит инде. Азнакай районы икмәктән дә байрак булып булмый. Хәзер бусы сыйды шәкшәк чәй ишәргә. И монда менә президентыбызның котлавы. Уважаемая Софья Александровна, сердечно поздравляю вас с юбилеем. Вы прошли большую жизненную школу, стойко преодолели тяжелейшие испытания военного времени, самоотверженно восстанавливали страну из руин и всегда чувствуете сопричастность к судьбе Отечества, верите в правое дело, великую любовь к Родине, ответственность за ее настоящее и будущее вы передаете нам и грядущим поколениям. Желаю вам здоровья, бодрости духа и благополучия. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Путин. Москва, Кремль. Сезгә озын гомер, сәламәтлек, балаларның игелеген күреп, оныкларының игелеген күреп, яшәргә язсын сезгә. Эшләгән эшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сигезенче мәктәбе семинар йортыда. Мысы профсоюз семинарында. Сәламәтлек, уңышлы, All your relatives, your children, your grandchildren. Это внуки, правнуки, да? Балаларны тик яратам. Менің апа айтқан еврастыққа бар, жоқ, мәйтә мен оқытушы болам. Олар бұған мәктәбіне шейшіға, бүді шейшіға кеттім. Үш жыл анда оқып оқып бітірдім әйбәт кенә. Шуны бітіргеннен соң енді Сарма районы білілерділер. Ну, как раз апаның бәхетсізі келіп шықты, іптәші өлді, малайы өлді. Суфия кел, менің жанға мен нешелі әлмем дейді. Кеттіп, Улата Казанда сразу урнашу помидоры укатырға, билетикада шлэгэн. Шуннан директор бір екі жылы шлэгэннен сон, и София Эрэн була инді оқығанын, ауылда оқытушылар бік керек. Кит ауылға, дейді. Хазір министер сауа бардым, айттым ет, оқырға кеттім. Оқытайс, министер сауа келдім, башлақыш класс оқытушысты болырға деп енді. Сөйләштім да аның белән. Шуна сезне мин рус теле укытучысы дип җибәрәм ди. Юк, мин әйтәм, мин татар рус телен бик начар беләм. Разве сез татар кызы? Ди, әйе, мин әйтәм. Шулай иттереп, мин Кызыл Яр районына укытучы булып киттем 5 елдәгә. Менә ди, заочный учительский институтка керәсе анда. И мин бер ел эшләү белән заочный укырга кердем. Педагогический институтка Казанга. Әйбәт кенә бында эшләдем инде мин хәзер 2 ел бу районда. Опять әни хат яза. Кызым, син җир читенә киттең, бик ерак киттең. Бер үзең каласың анда. Без ике кыз инде. Кайт бу якка, кайт үзебезнең Саинский районына, кайт Сарман районына, кайт. Әни сүзен тыңладым да Ворошилов районына кайттым. Анда әйбәт кенә эшләдем. И шунда инде таныштым. Иптәшем белән.
қазір ол уақытта алла қайта түзіліс башланады деп ешітілді енді бек нақ. Біз 54-ші елін уже келуге шықты маңа. Ол кетті алла қайға. Вот. Квартирлар алды. И мен дағында көшіп келдім. Мен 56-ші елді келдім. Келгеш қазығыз туды. Вот. Башта сразу мәктәпке орнашыға пәт орын болмады. Тойкада бір оқытушын алмастырып, дүрт ай ішіледі, сәпейді ішіледі, тұматықта ішіледі. Шолай етіп келіп жетті уақыт, 59-ші елді интернат ашыладылар. Мәйтем кірім, интернатқа кірім әйтіп, әпәт болырды. Интернатта, Аллаға шүкір, 22 ел ішіліп шықтым. Коллектив бек әйбәт дос, бек әйбәт ішіледім, Аллаға шүкір. Иптәшім де әйбәт болды, екі қыз өстірдім, олар институтын өтірділер. Солай деп менің тұрмыш әйбәт. Мен бек давалны тұрмыштан. Рахмет зорлап келу өзге. Ұлыларына құрмет етіп өзге. Өзге де сәлеметтік, бәхетлік.